кебек тип-тигез юллардан текер жибымда мин жилдерем. Барсы белән ғарур исәнләшеп, башым кагып сәламнәр бирәм. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җип-рульләре минем кулларда. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җип-рульләре минем кулларда. Миңа Минимуллин диеп түгел, Гази Нурыч диеп дәшәләр. Начальниклар барсы кул астында, тыныч кына эшли бирәләр. Без ясаган диван урыннарда матур машиналар төзелгән. Сабыйларга шатлык өләшәбез, барысы да рәхмәт йөзеннән. Гази Нурыч диеп дәшмә хуҗам, уяндым да киттем йокымдан. Эш урыннарымда арып китеп, йоклап китеп дөньям онтылган. Урамда көчле генә халык, плакатлары тотып басканнар. Минем мескен Лада семерканы эвакуаторга бит салганнар. Хыялы егет яңагына, айныгандай булдым төшемнән. Башны аска идем уйлап торам, китәм инде диеп төшемнән. Хуҗам шул чак дәшеп алды мине, кулга затлы ачкыч тоттырды. Әнә теге җип синеке диеп, яхшы эшең өчен затруды. Яшәүләре ничек рәхәт икән, кулда дәүләт һәм көч булганда. Барысы да күзгә карап тора, җип-рульләре минем кулларда. Барысы да күзгә карап тора, җип-рульләре минем кулларда. Җип-рульләре минем кулларда.